Менә мин шигырьне бит махсус проектлар өчен язмыйм, шагыйрә булгач. Утырам да күңелдәгесен язам. Данлыклы драматург алдында мин ул исемне алмыйм, мин ул исемнән ялам. Сез бигрәк күп беләсез интурда. Миннән дә күп беләсез ахырсы. Камал театры ул минем өчен ниндидер сакраль урын. Драматург дип атау мин теге бигрәк тә ирем Илгизәниев театрда эшләгән кешене, бәлки театрда эшләгән кеше генә аңлый алады. Иҗат кешесе бер кушында үзеннән канәгать түгел ул чынлыкта. Минем өчен иң зур авыр әйбер булачак, әгәр дә син иҗатыңны ташлап үзеңнең гаиләгә генә багышласаң диде ул. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Бүген бездә кунакта шагыйрә, автор, сценарист, драматург, үз сүзле, төпле фикерле Резидә Гөбәева Зәйниева. Резидә, драматург дигәннән башлыйм әле. Драматург бик громкий сүз. Соңгы интервьюгызны карадым. Сез анда әйтәсез, мин драматург дип үземне атамыйм һәм хәтта башкалар атаганда да бик оялам дип. Менә шул интервьюдан фикерегез үзгәрмәдеме әле? Юк, үзгәрмәде, чөнки драматургия ул бик зур иҗат төре, ул сәнгать бөтенләй башка дөнья ул. Драматургия белән барбына бездә драматурглар бик әз. Мин үземне ниндидер театрларга, спектакльләргә сценарийлар язып караган шагыйрә дип саныйм барыбер үземне. Чөнки бүтән кануннарына, бүтән данлыклы драматурглар янында бүтән кануннарына туры китереп драматургия әсәре язам кебек түгел. Барыбер менә безнең нәкъ менә сәхнә әсәрләребез, Камал театрында чыккан сәхнә әсәрләре башкасы, алар аерым бер темага, ниндидер бер эшкәртүләр аша үтеп, махсус шул спектакльләр өчен язган. Драматург ул утырырга да драма әсәрен театрдан тышта спектакль куелмаса да язырга тиеш, күңел таләбе булырга тиеш. Менә мин шигырьне бит махсус проектлар өчен язмыйм, шагыйрә булгач. Утырам да күңелдәгесен язам. Менә анда ул чын иҗат төре инде. Драматург дип атау мин теге бигрәк тә ирем Илгизәниев данлыклы драматург алдында мин ул исемне алмыйм, мин ул исемнән ялам. Нәрсә булырга тиеш? Ничә драма сез язырга тиеш? Әйсәм дә үз теләгегезне язырга тиеш. Мин менә куеламы, куелмыймыдан уйлап тормыйча, син күңел таләбе белән утырасың да драма әсәр язасың икән. Нәкъ менә ул синең ята еллар буе кайчандыр аңа киләләр, кайчандыр аны куялар икән. Менә ул вакытта ниндидер үзең драматург дип атап буладыр. Нәкъ менә шул төрдә тирәнтен, шул иҗат төрендә тирәнтен шөгыльләнә башлап, тирәнтен яза башлаганда гынадыр ул. Хәзер бит Резидә Гөбәева бик күп спектакльләрнең драматургы, сценарист һәм сезне гомумән теге проектларга чакырып кына торалар. Менә алайтып утырып, драма язырга хәзер вакыт юк. Вакыт юк, теләктә генә түгел бит бу. Монда гел сез нәрсәдер язып барасыз. Безнең Татарстанда гомумән ниндидер татар проектларына, мероприятиялар бик күп мөрәҗәгать итәләр, чыннан да концертлар бик күп эшлибез, театральләштергән концертлар бик күп эшлибез бит инде хәзер Татарстанда. Ничектер бер шул өлкәгә кирип китсәң, ул үзенә тартып ала икән. Чыннан да вакыт та калмый кебек башкасына, ләкин киләчәктә күз күрер. Сез гади авыл кызы. Балтач районы авылында туасыз. Арбар авылында. Һәм менә анда инде сез шигырьләр яза башлыйсыз. Зөлфия ханым, хәзер Ватаным Татарстанның мөхәррире. Сездә китапханәдә эшли торган була. Сез бигрәк күп беләсез интурда. Миннән дә күп беләсез ахырсы. Шулай дип шигырьләр яздыра башлыйсыз. Сезгә шуннан инде мәхәббәт тә уяна дисез. Беренче шигырегезне, менә Салават күперендә чыккан шигырегезне хәтерлисезме? Хәтерлим, ул Пси турында иде. Яттан хәтерләмим мин аны. Пси турында гына икәнен беләм. Аның 2 куплетлык шигыре һәм кичкенә генә хикәясе дә бар иде. Менә бит. Үземчә инде кайсы өлкәдә мине танырлар икән дип, кайсы уңыштырак шигырем икән дип язып каравым булгандыр. Чыннан да менә теге ничектер авыл тәрбиясе, ул беләсезме, миңа калса барыбер сәнгатьтә бик күп кеше сәнгатькә килгән кеше алар авыл балалары. Авылның аның ниндидер бүтән төрлерәк кешеләр белән аралашу күбрәк микән анда. Син һәр авыл кешесен беләсең, һәрберсе белән көн саен сәннәшеп йөрисең һәм авылдагы талантларга игътибар кичкенә пространствода дип әйтим инде, игътибар зуррак торганда син тизрәк күрәләр.
Чөнки син анда күрмәскә мөмкин түгел. Тел әлбәттә тел. Ну без үскән вакытта 80нчы 90нчы еллар 80нчы елгы балалар 90нчы елларда 2000нчы елларда телгә әле игътибар бик зур иде. Ул вакытта шәһәр балалары да менә біз бүгенге локацияны башладык Казан университеты яныннан. Казан федераль университетының Кремль урамы 35 адресы буенча урнашкан икенче биек бина. Яисә студентлар һәм казанлылар арасында двойка. Биредә гуманитар факультетларның 15 катлык бинасы һәм Лобачевский исемендәге фәнни китапханәнең 5 катлы бинасы урнашкан. Бина 1970 елларда төзелә. Проект авторлары архитекторлар Бондаренко, Кашинцева һәм башкалар. Корпус төзелгәндә тарихи кырылмалар шул исәптән Крупенников йорты сүтелә. Анда 1833 елның 7 сентябрендә Александр Сергеевич Пушкин кунакта булган. Безнең татар филологиясендә укыдым мин. Ул вакытта Казан кызлары да, шәһәр кызлары да бар иде безнең группада. Алар татар телен камил беләләр иде. Ул заман таләбе иде. Хәзер менә ул кайтсаң да инде тел ягыннан хакшау бар кебек. Менә мин авыл урамында йөрим, махсус йөрим. Авылда балалар русча сөйләшеп йөргәненә игътибар итәм. Кайда яшәвеңә карамый да кебек. Син кайда гына яшәсәң дә, шул брук дөньяда кайныйсың. Интернетың да синең үзең белән, рилсларың да синең үзең белән, бөтен дөнья үзең белән бара кебек. Һәм инде КФУ бинасы турында сөйли башлаганбыз икән. Сез мәктәпне тәмамлап филологияга укырга керәсез, ләкин алтын каләмне бетереп әле сезнең теге бюджетка грант буенча керер мөмкинлегегез дә бар иде педагогикага. Ләкин сез ниндидер принципиаль рәвештә димәсен барыбер түләүлегә булса да әлеге факультетка барасыз, әлеге юнәлеш буенча барасыз. Ни өчен шул кадәр мөһим иде ул вакытта? Педагогикада бит анда күбрәк укытучыларны тәрбиялиләр иде. Менә безнең университетта филологиядә, татар филологиясендә гомергә язучылар укыган. Анда язучылар укыган гына түгел, язучылар укытты анда һәрвакыт. Мин ничектер принципиаль рәвештә баштан ук белә идем Казан дәүләт университетына барасымны, ләкин менә сәнгатькә ниндидер бер булгандыр инде талпынышым. Мин Казан культура институтына да барып карадым параллель рәвештә. Анда ниндидер любительский режиссура иде. Концертлар, башкасын оештырулар буенча инде. Ләкин экзаменнар туры килде университет белән һәм мин университетны сайладым әлбәттә. Авылдан килеп, беренче трамвайга утырып, мин бер үзем килдем авылдан укырга керергә, сумкаларымны күтәреп, университетны эзләп таптым. Экзаменнар биргәннән соң тулайтракны эзләп таптым, урнаштым. Ничектер минем өчен әлбәттә мөһим иде. Мин бездә Рифа Рахман укыта иде язучы. Мин аның шигырьләрен бер китабын яттан белә идем укырга кергәндә, мәсәлән. Хатим Миңнегуловларны, башкаларын алдан белгәч, теге язгач шәхесләр артыннан бару күбрәк. Шәхесләр артыннан бару, чөнки кешенең алдагы язмышында укытучылары бик зур роль уйный дип саныйм мин. Укытучылар мөһим. Фәнне аны төрле уку йортларында укырга мөмкин, аны үзлектән укырга мөмкин, аныдан укырга мөмкин. Бара идеме? Теге башка факультетка кирсәң дә син моның белән кызыксынсаң, бер яктан барыбер теге мөһим түгел, кая укырга турында гына түгел. Белем ул фән турында гына түгел, ул күзаллау турында, ул синең мөхит турында ул. Барыбер безгә төп юнәлешне мөхит бирә. Син аларга карап үсәсең, алар кебек буласың, аларны өйрәнәсең, алар белән кызыксынасың. Менә белем миңа шуның аша килә, мәсәлән, кызыксынулар шуның аша килә. Шундый данлыклы шәхесләр чыккан булуы гына да безнең төркемдә генә дә ничә язучы бар иде. Илгир Хадиева белән без бер төркемдә укыдык, мәсәлән, потокта дип әйтгәндә, безнең потокта менә Данис Шакиров чыкты. Ниндидер шундый көчле поток идек дип саныйм мин үзебезне. Гомумән менә безнең бу унчырында язучылар гына түгел, артистлар да менә Илгиз Зайниевлар төркеме, алар безнең яшьтәшләр параллель рәвештә театрда ниндидер көчле, Эмиль Талиповлар һәм башкалары көчле буын өстәйме. Музыкантлар арасында да менә Эльмир Низамовлар чоры ул, анда җырчылар Артур Исламовлар һәм башкалары менә җыр сәнгатендә, музыка сәнгатендә, театр сәнгатендә һәм язучылар арасында без бер төркем булып килдек ул чорда. Сәләтлеләр генә түгел, бик интеллигент шәхесләр Бүгенге көннең урта буын дип әйтим инде, һаман да безнең яшьләр дип йөрсәләр дә, бүгенге көнге урта буынның
татар интеллигенциясы дип әйтикме, әйе, тотучылар менә шушы буын 2000 ел башларында белем алган кешеләр инде ул. Һәм менә дәрәҗә турында да әйтү, менә ул вакытта нинди дәрәҗәдә һәм нинди керү теләге булган әлеге юнәлешкә менә 96 балл белән дә бу бит хәзер кер алмадым. Мин түләүлегә кирдем инде. Менә шуны әйтәм, конкуренция зур иде. Конкуренция да зур булган һәм керергә теләүчеләр дә күп булган. Барыбер хәзер аның кадәр спрос юк дип беләм. Аның кадәр юк, хәзер инде ничектер теге чакырып та җыялар кебек дигән сүзләрдә ишеткән бар. Шуннан да без укырга кергәндә конкуренция бик зур иде. Бер урынга ничә кеше булды икән? Унлап кеше булгандыр бер урынга. Ул бит инде бик күп, шын бер поток өчен ул бик күп. Әле түләүлегә эләгеп калырга да шират иде. Ondan ничектер бер укытучы тотып алып, мине сез тиз генә хәзер менә документларны оформитсәк эләгәбез дип инде шулай хәтерлим, акча алып килдем түләргә. Авыл баласы бит инде. Ул вакытта әле бер нәрсә теге аңышып бетте түгел. Менә Остаки банк бар иде, шунда кирдем, акчаны түләдем һәм ничә иде микән ул 30 мең булды микән инде ул. Минем төгәл 30 мең акчам бар кесәмдә һәм юлда кайтырга 300 сум акчам бар автобусга. Банкта комиссия алалар икән. Мин комиссия турында белмәм. 30 мең түләсәң, син 300 сум комиссия түләргә тиеш. Мин Казан уртасында беренче тапкыр, икенче тапкыр Казанга килгән бала һәм минем авылда кайтырга гына дигән 300 сум акчам бар. Мин шуны теге аңламыйча да үзем теге өстәлгә чыгарып салам. Мәйтәм ярар, илдә чипшык үлмәс. Компрессорныйга чыгып киттем, инде Балтышка кайтасы бар бит инде көнендә. Мин килеп бастым, остановкага басып торам, яра, үзенә авыл автобусы киткән. Авыл автобусы китмәсә кайтасың инде, ул кеше сине калдырмый. Авыл автобусы киткән, басып торам. Мәйтәм, ни эшләргә хәзер бит? Шунда менә күрше авылда бик якын аралашып йөргән бер кыз килә. Мәйтәм, Динар, син мине коткаручы. Мин урамда калмадым Казанда. Шул вакытта Казанда югалсам бүген көндә бездәге бәйрәм дигән шагыйрә бәлки булмады. Һәм сез институт чагын курсташларыгызны да урынында бик яратып сагынасыз кебек. Бу һәр кешедә түгел. Һәр безнең чыннан да мин менә теге һәр кеше өчен институт еллары барбер күңелнең бер киттелгән җире, бер күңелнең бер өлеше институт елларында кала кебек. Һаман да кайсыдыр ягым белән нәкъ менә шул резидә шул институттагы без еш очрашабыз, курсташлар белән очрашабыз, бер өлеше белән бик якыннан аралашабыз. Минем бүген көндә бик якын дусларым бар институтта тапкан, нәкъ менә үзеңгә ышанган кебек ышана торган. Теләсәң инде хәлдә килеп ава торган менә, җилкәсенә башны сала торган. Шундый дуслар таптым мин институтта. Мин институтта укыганда Илгиз белән таныштым. Гәрчә без бер тирәдә укымасак та, ниндидер шул бер дөнья иде ул. Иҗат дөньясында кайнау бирде. Гомумән институт миңа бүгенге көнемне бирде дип әйтер идем мин. Нәкъ менә бүген көнгә юлны салды ул миңа. Һәм менә Йолдызның сөйләгәне бар, ул әйтә, безнең ул вакытта без җыелышадырык, язучыларның бер тусовкасы бар иде, без бергә иде ди. Журналистларның бер тусовкасы бар иде, һәм без яшьләр гел бергә иде ди. Ул менә аерым бер дөнья иде ди. Аралашу бар иде. Тәмләп сөйләде, кешеләр көнләшеп куйды аңа. Кешеләр аралашу бар иде шуннан да. Шул кадәр дус идек, теге бер безнең поток кына түгел, без менә язучылар 5 курс бит инде, 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче, 5-нче курс, менә 5 потокта нинди язучы бар, нинди иҗат кешесе бар, без бик дус идек. Төрле чаралар үткәрә идек бергә җыелып, инде шигъри кичәләр үткәрә идек. Ул вакытта яшь иҗатчыларга да шул кадәр зур иде игътибар, нәкъ менә язучыларга зур иде. Инде теге мәйданнарга чыгарга җиткән инде инде шигырь сөйләп. Хәзер дә бар ул. Менә мин без университетның күптән түгел, менә хәзер Татарстан урамында урнашкан бинада бар бит инде юбилейны үткәрдек бергәләп, татар филологиясының юбилейны. Гомумән барыбер бар. Бүген теге телгә бөтенләй биттек дип кычкырырга ярамый дип уйлыйм мин. Чөнки мин алай дип әйтергә яратмыйм. Чыннан да бар, менә теге бер төркем яшьләр үсеп килүче, нәкъ менә мәдәният белән, милләтебез белән кызыксынучы гына түгел, аны үстерүгә үзеннән өлеш кертүче. Димәк, әле яшь буын бар икән, димәк, киләчәк бар дигән сүз. Ул вакытта менә андыйлар булган, хәзер булмаган дигән фикердә түгел мин. Менә анда ниндидер бердәмлек башка булганмасын, аларның мөнәсәбәте башкачарак булганмас. Бик романтик бар иде. Менә барбер интернет ютам икән, телефоннар ютам икән, без үз дөньябыздан чыгып бета алмыйбыз микән? Әллә теге ниндидер бер икенче әйберне бик тиз алыштыра микән? Теге кешеләр тиз яшәргә өйрәнделәр хәзер.
Biz ашыкмыйдык. Аннары инде без теге төрле республиканың төрле почмакларыннан килгән татар авыл балалары, бәлки безне теге бәлки шулда берләштергәндер. Нәкъ менә монда бит инде ниндидер үзеңнең гаиләңне булдырырга кирәк. Авылча гаилә тормышыннан килгән кешегә ул гаилә бик мөһим. Һәм без үзебезчә шулай дуслар белән үз гаиләбезне булдырганбыздыр. Безнең икенче ноктабыз Камал театры. Татарстан урамында урнашкан безнең Тарихи бинабыз. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Казанда урнашкан татарларның беренче һөнәри театр коллективы сәйяр нигезендә оештырылган. Татар театрлары арасында әйдәп баручы театр. 1906 елның 22 декабрендә Казанда беренче публик татар спектакле күрсәтелә. Бу дата татарча театрның барлыкка килү датасы дип санала. 1922 елда сәйяр труппасы нигезендә дәүләт театры төзелә. Ул Кызыл Октябрь исемендәге беренче татар дәүләт үрнәк драма театры исемен йөртә башлый. 1926 елда театр академия исеменә лаек була. 1939 елда Галиаскар Камалның 60 еллык юбилее уңае белән театрга аның исеме бирелә. 1986 елның 5 ноябрендә тантаналы рәвештә бүгенге көндә барыбыз да таныш булган театрның яңа бинасы ачыла. Ни өчен әлеге урынны сайладыгыз? Университеттан соң нәкъ менә укып бетергәч 11 елда тәмамладым университетны. Минем өчен икенче гаиләм, икенче йортым ул Камал театры булды. Менә шуннан бирле мин инде Камал театрында эшлим бүгенгә кадәр. Һәм Камал театры ул минем өчен ниндидер сакраль урын. Ул татар мәдәниятен саклаучы урын, ул безне берләштерүче урын, ул мине ирем белән таныштырган урын. Ниндидер менә минем өчен театр ул шәһәрнең йөрәге. Бигрәк тә тарихи бина, ул минем өчен шуның кадәр кадерле урын. Һәм 1000 бинаны әйтсәләр дә Казан эчендә мин Камал театрын атыйм. Сез бит башта монда китапханәгә эшләргә керәсез бугай. Бу дөрес мәгълүматмы? Юк, китапханәгә түгел, мин китапханәгә соңрак мин администратор булып килдем. Администратор дип аталагына инде реклама бүлегендә инде күбрәк эш, сайтлар ул вакытта нәкъ менә интернет заманы керәгенә башлаган заман, рекламалар үсеп киткән заман. Без ниндидер үзебезчә заманы өчен креативный рекламалар эшләргә тырыша идек. Мин күбрәк текстлар белән эшлим, филолог буларак. Башта сайтларны алып бардым мин, администраторда булдым, рекламаларда, китапханәдә дә эшләдем бер чор. Бала тапканнан соң анда инде графикны килергә кирәк иде, чөнки театр ул бик күп вакытны ала, анда иртә киләсең, кич кайтып китәсең. Графикны ниндидер нормированный түгел, һәм шуның белән рәхәт тә, аннан кайтып китәсе килми, син анда кирәк булса да ятасың, кирәк булмаса да ятасың. Ул үзенә тартып ала торган. Гомумән театр үзенә тартып ала да һәм җибәрми торган дөнья ул. Соңрак инде мин спектакльләр төрле чит ил авторларын тәрҗемә белән шөгыльләнә башладым. Тәрҗемә әсәрләрем буенча спектакльләр куела башлады. Ул инде бөтенләй башка рәхәт хезмәт, миңа ошый торган хезмәт шулай ук. Без институтта укыганда ук Камал театрын ярата идек, спектакльләргә килә идек, төрле кичәләргә килә идек. Нәкъ менә институтта укыган вакытта, 3нче курста, шундый бер кичәгә килгән вакытта Илгиз Зәйнев дигән егет белән таныштым. Һәм бәлки минем алга таба театрга эшкә урнашуым да аның белән әлбәттә бәйле, чөнки мин ул вакытта инде кияүгә чыккан идем театрда эшли башлаганда. Бер чөнки театрда эшләгән кешене, бәлки театрда эшләгән кеше генә аңлый алады. Анда шул дөньяда бергә кайнамасаң, ике төрле дөньяда булсаң, ул бик катлаулы. Аннары барбер теге бергә булган кешеләргә уртак кызыксынулары булса җиңелрәк дип әйтәләр. Бәлки бу дөрестер. Әмма сезнең шулай ук сөйләгәнегез бар, Илгиз белән инде икенче очрашудан бирле ул сезгә әйтә башлаган, мин сиңа өйләнер идем дип. Бер минем юк дип җавап биргәч, гел юк дип әйтер дип алга таба шаяргандыр да. Шуна килеп капкандыр бәлки, белмим. Онсырында теге мин инде юк дип әйтүем безнең теге башка сеңгән бит инде ул татар балаларының микән, гомумән микән инде ул кияүгә чыгар өчен башта университет бетергә кирәк, эшкә урнашырга кирәк дигәнме, ниндидер кирәкләр бар бездә. Менә шуны үтәгәч шуны эшлим дигән. Әлбәттә мин университетта тәмамлап бетермәдем. 5нче курста кияүгә чыктым. Минем үземнең эчендә миңа укып бетергә кирәк дигән бер шундый установка яши иде. Бәлки шуның беләндер ул. Менә ничектер дигән, менә бу нәкъ мин тормышымны шул кеше белән алып барырга әзер дигән менә ниндидер берәр ситуацияны, яисә берәр көнен хәтерлисезме?
ситуация Андай шок баштан ук ничектер танышкач ук мин аның үземә туры килә торган кеше икәнен аңлыйдым. Теге ниндер волна дип әйтәр, бер волнада бер-береңә туры килү, бер-береңне аңлау, бер дөньяны аңлау, синең анда иҗатыңны аңлардай кеше булу, аның да иҗатын аңлардай кеше булу. Ничектер менә шулай туры килде, бәлки теге барыбер әкренләп киләсең улай бергә. Нәкъ менә алай мизгел дип, менә шушы мизгелдә мин тулысынча фикеремне үзгәрттем дә иттем дигән әйбер түгел. Тукай спектакле чыкканда бугай ул вакытта Илгиздә дә премьера иде бит циркта. Сезнең дә теге Тукайга багышланган. Һәм мин хәтерлим, без эштә редакциядә утырабыз. Һәм шул теге мәгълүматларны укыйбыз инде төрле СМИларда язалар. Редакциядә шундый сөйләшү китте. Ничек менә шулай бер гаиләгә ике гений бергә менә тоташып, ничек шулай менә ничек шундый гаилә барлыкка килгән икән, бу бит башка сыймас. Гений дип әйтү бик зур сүз безнең татарда. Генийлар булган әлбәттә. Бәяне әлбәттә читтән караучылар бирә, үзеңә бәя бирү бик катлаулы бер һәм дөрес тә түгел. Үзеңә үзең бәя биреп утырасың икән, мактанып утырасыңмы, башкасымы, ул инде бөтенләй иҗат кешесе бер кашан да үзеннән канәгать түгел ул чынлыкта. Менә сез сөйлисез, сез башка кеше турында сөйлисездер кебек, миңа мин бит андый түгел дип торасың инде иштән. Үзеңә тәнкыйть булмаса, бәлки кеше үсүдән туктыйдыр. Без һәрвакыт үзебезне тәнкыйтьлибез, без һәрвакыт үзебездән канәгать түгел, канәгать булырга мөмкин дә түгел, чөнки камиллекнең чиге юк. Һәм менә тәнкыйть турында сөйләшә башладык. Сезнең шулай кайсыдыр интервьюда сөйләгәнегез бар. Без Илгиз белән теге гадәттә бер-беребезгә укыйбыз ниндидер өзекләрен, кайберәүләрен мин укымыйм, чөнки мин аның теге ничектер тәнкыйтеннән куркам дип. Һәм аның белән эшлисем килми, нәкъ менә шул теге сәбәбе буенча. Менә гомумән сезнең менә ир белән хатын түгел, менә шул иҗади партнерлар буларак менә бер йортта яшәп, яшәктә бер темага иҗат итеп, менә ул процесс ничек бара? Һәрбер кешенең аерым юл булып бара ул. Һәрбер кешенең Илгиз бер вакытта да минем иҗатыма кысылмады ул, мин иҗатта шикләмәде ул, аның шуның белән ул башта ук әйттем. Минем өчен иң зур авыр әйбер булачак, әгәр дә син иҗатыңны ташлап үзеңне гаиләгә генә багышласаң, диде ул. Һәм аның менә кысылмавы, мине кысмавы, бәлки теге хатын-кызның өйдә генә утырып торуы рәхәтрәктер ир өчен. Бигрәк тә өйдә тора алмаган ир өчен. Әллә нигә бер өйгә кайтканда теге чиста өйгә кайтасы, җылы ризыкка кайтасы киләдер. Ләкин без икебез бер вакытта еш кына кайтабыз, төнлә теге бергә уртак басып пешерергә туры киләдер. Һәрвакыт чиста да түгелдер бәлки өйдә, шулай бит инде. Ләкин мин менә Илгизгә шуның белән рәхмәтле, аның мине иҗатта кысмавында, ул үзе шуннан да килә. Һәрвакыт кына бер-берең белән киңәшеп, бер-береңә менә мин моны укыйм, мин моны язам. Илгиз еш кына минем нәрсә язганымны, нәрсә куйганымны белми дә ул. Бүген шундый концерт иде дип кайтып әйтергә мөмкинмен мин, чөнки аның бөтенсен дә әйтеп тә бетерә торган түгел бәлки. Менә драматург буларак сез драматург булган әсәрләрне укымыйм мин, премьерага килсен дә күрсен. Ни өчен менә ояласызмы, яисә киресенчә башка юлга кертеп китер дип куркасызмы? Киңәшләр сорыйм, киңәшләр сорыйм, кайбер вакытта менә була бит тупикка килеп эләгәсең, һәм менә шуңа ниндидер шишелеш кирәк. Менә булай әйтсәм, бәлки мин киңәш тыңламаска да мөмкин, ләкин кеше белән сөйләшкән вакытта үзеңнең фикерең туа, һәм синең юлың, юнәлешең туа, теге һәрвакыт дискуссияда туа, хакыйкать дискуссия вакытында туа. Ул сезгә үзенең менә шул драма әсәрләрен укыймы? Мин драма Илгиз әлбәттә бер сәхнә язуга ук миңа кычкырып укы дип килә инде. Әгәр дә мин инде белмим, мин теге никадәр язучы хатыны элекке язучыларны кебек анда кулдан язып утырганнар бит инде диктовкага, инде аның кадәр ук була алмыймдыр инде мин, ләкин аның язган әйберләрен укыйм, шуның дөресен әйтәм, әйтергә тырышам, гәрчә менә бу булайрак дип инде теге әйтергә тырышам. Элек-электәннән безнең шулай киләнгән, ул ниндер әсәр яза икән, төнне язып бетерәме, аны иртән язып бетерәме, без аны бергә укыйбыз. Бу инде менә киңәш сорап килүме, яисә киресенчә киңәш сорап түгел, колагы эзләп килү.
менә беренче колак теге кеше колагы белән ишетергә тырышу, менә кеше белән укыганда бит кеше колагы белән ишетәсең. Менә бәлки шулдыр, укып кара әле ничек мигән, чөнки үзеңнең әсәреңне үзең бәяләү авыррак ул, гәрчә Илгиз үзенә ничектер ул адекват бәяли кебек миңа үзен, ул килеш теге үзенә тәнкыйди карашта нәрсәседер барып чыкмаган икән, ул аның барып чыкмаганын белә һәм барып чыкмады дип әйтергә курыкмый, без еш кына куркабыз андый бердән менә барып чыкмаган әйберне. Иҗат кешесендә бик кәләтергә дә бик җиңел. Мактаулар теге урынсыз мактаулар да күп булырга мөмкин, дөрес түгел мактаулар да күп булырга мөмкин. Аны фильтр аша үткәрергә кирәк бит инде. Теге урынсыз макташмыйбыз без бер-беребезне беркайчан да. Илгиз дә ул урынсыз мине мактамый. Ул һәрвакыт дөресен әйтә, чөнки дөресен әйтергә тиеш яндагы кеше. Әлеге ноктада Камал театры янында сезнең Айдар белән булган тандемыгыз турында сөйләшәсем килә. Сөйләшеп карыйк. Менә беренче иҗат эшегез, ул ниндидер менә сценарий идеме? Беренче иҗат эшебез безнең Александр Володинның 5 вечеров тәрҗемә иттем мин аныңа, ләкин моны иҗат эше дип атап булса инде шул кадәр тәрҗемә әсәре куйды ул, санаулы кешеләр спектаклен эшләдек. Ләкин аннан соң әле безнең инде тандем барлыкка килмәде. Без эшләдек тә таралыштык дигән шикелле инде. Нәкъ менә безнең бергә ныклап тирәнтен якыннан эшли башлау 2023 елда Тукай кичәсен эшләү булды. Казанга Тукай кайткан спектакленең башлангычы дип әйтик инде. Опера һәм балет театрында Тукайның туган көнен 26 апрельне безгә эшләргә туры килде. Анда теге ничектер безне очраклы гына берләштек. Тагир Исмагиловка тапшырганнар иде ул эшне. Тагир аерым аңа шалтыраткан, аерым миңа шалтыраткан. Мине ике җирдән тәкъдим иткәннәр. Ике резидә бар дип әйтәләр ди. Берсе дип әйтә ди, сценарист аның, икенчесе Илгизнең хатыны. Мин шитке. Тагир ике резидән эзләгән. Шитке мин ике фамилиядә йөрим еш кына. Резидә Зәйниева дип инде официаль фамилиям, автор буларак Резидә Гобаева. Менә берсе Резидә Гобаева, берсе Резидә Зәйниева дип әйтәләр икән. Бу инде кайсына шалтыраткандыр белмим. Зәйниева Гобаева миңа эләкте ул. Мин аңар син Тукай көннәрен эшләгән идем. Ризалаштым, ул әйтте Айдар Жаббаров белән. Әйтәм, ничек Айдар ризалаштымы дим инде. Айдарның беләм концертлар эшләми, ләкин ул Тукай исеме булганга ризалашкан. Тукайны эшләп карыйсы килергә теләге булган, моңа кадәр үк Тукайга мөрәҗәгать итәсе килгән теләге булган. Һәм шул теләген тормышка ашыру өчен ул ризалашкан. Ул ризалашты, мин ризалаштым. Без аңладык, без икебез дә бер юнәлештә уйлыйбыз. Ничектер фикерләр шундук туры килде. Һәм менә нәтиҗә ничек барып чыкты, шулай барып чыкты. Тукай сезне берләштерде. Тукай безне берләштерде. Аннан соң Әлфияне чыгардык, аннан соң Мәскәүдә хыял артыннан спектаклен чыгардык. Менә хәзердә институтта чыгардык юбилейны, башка эшләр, концертлар да булды. Менә хәзер тагын берничә кызык кына эш өстендә эшлибез. Менә бит Алла бирсә, ниндидер кызыклы яңа бәлки премьералар, чаралар көтәдер безне. Менә Айдар белән эшләгәндә эш процессы сезнең ничек? Мәсәлән, ул килә дә миңа Тукай турында әсәр кирәк ди. Һәм сез аның теге нинди юнәлешен язып алып киләм дә ул куя башлый. Менә юнәлешен. Мәсәлән, Тукай турында бит күп сөйләп була һәм аның Айдар белән эшләү бергә идеясында менә нинди юнәлештә барасыз? Айдар әсәрен ул синең белән бергә яза. Мин аны тулысынча, мәсәлән, менә мин әсәр яздым, бу минем әсәрем генә, мин авторлык монда мин генә автор дип әйтерлек түгел ул. Ул бит әсәргә төп әйбер, ул идея. Айдарның менә режиссерлык подходы дип әйтим инде, шуның белән ул рәхәт аның белән эшләргә ул сине юнәлтә. Һәрвакыт юнәлтә. Ул аерым сәхнәләрне уйлап таба. Ул эш зонасы менә бу синең зона, мине бу минем зонага бүлми. Ул нәкъ менә уртак эш итеп кабул итә һәм уртак нәтиҗәгә бара. Бәлки ул теге аның фикерен мин һәрвакыт кабул итмәскә мөмкин, ул минекен кабул итмәскә мөмкин, ләкин сөйләшә, инде уртак фикергә киләсен һәм шунда әсәр туа. Әлфияне язганда да, башкасын язганда да без ниндидер менә бик күп сөйләшүләрдән соң, бик күп фикерләрдән соң туган әсәрләр ул. Менә артистлар турында үзегез әйтә башладыгыз. Спектакль чыккач, артистларга карап барыбер миңа калса язучы, драматург, шагыйрь булсын, ул язганда үз персонажларын күз алдына китерә һәм аларның бәлки уйнауларын да күз алдына китерәдер. Менә инде чыккан спектакльне караганда, менә
җиткермиләр бит булар, менә мин язган дигән андый Biz махсус biz әле мин теге әйттем бит драматург буларак мин нәкъ драматург дип атарлык итеп үземнең аерым утырып әсәр язганым юк. Безнең әсәрләр яза башлаганда кем кайсы рольне уйнасы, без кайсы артистка язганыбызны белеп яздык. Икесендә дә Тукайда алай юк түгел, ләкин Тукайны Эмиль уйнасын белә, анда төп рольдәге. Тукайны Эмиль уйнаганы билгеле иде. Минем шундый бер ягым бар, бәлки башка драматургларда да бардыр. Мин язганда аерым бер персонажны артистның тавышы белән язам. Мин аны менә аның тавышы укыганда да аның тавышы минем кулакта, мин аның тавышы белән укыйм. Һәм ул нормаль күренеш. Сез чаралар эшендә төрле сценарийлар язасыз, шулай ук Айдар белән тандемда эшлисез. Һәм менә сез бу эшкә бик җаваплы алынасыз. Әлбәттә, сез аны теге гади концерт итеп кенә түгел, ниндидер театраль күренеш буларак, ниндидер спектакль, мюзикл буларак ясыйсыз. Ләкин менә барыбер аңа мөнәсәбәтегез нинди? Күп кенә режиссерлар һәм язучылар, драматурглар алынмый бит, чөнки моны ничектер теге түбән эш дип күрәләр һәм ничектер инде моны теге шабашка кебек карыйлар. Һәм менә сезнең моңа карашыгыз нинди һәм ничек алынасыз мондай эшләргә? Ничек сайлыйсыз? Biz теге барбер рәттән бөтен концертларга алабыз, әлбәттә. Рәттән ала башласалар, эшләп тә бетерә торган түгел. Ниндидер дәүләт дәрәҗәсендә исеме булган проектларга менә теге инде калыплашкан яки без үзебез калыплаштырган шул ук, мәсәлән, Стихи на балконах, Казан кешеләре дип атыйбыз инде без аны. Ул проектны ул спектакль дәрәҗәсендә, мәсәлән, аны гади концерт дип атап булмый. Без алган эшләрне бары гади концертларга алынмыйбыз. Безгә гади концертлар белән түгел, нәкъ шундый концертлар белән мөрәҗәгать итәләр күбрәк. Нәкъ менә театральләшкән, сюжеты булган концертлар. Мин аны бердә андый теге шабашка итеп карамыйбыз, без төн йокыбызны йокламыйбыз, алынабыз икән инде аны югары дәрәҗәдә. Әлбәттә, ул теге бер тапкыр уйналган әйбер өчен шуның кадәр энергия, кызганыч та кебек бер карасан. Ләкин тамашачының бит барбер тамашачыны нәкъ менә шул чаралар тәрбияли икән, без театрга килүче тамашачыбызны да шулар аша тәрбиялибез кебек. Концертлар эшләргә үзем яратам, мин рәхәт, ул барыбер иҗат, барыбер ниндидер теге сәнгатьтә кайнау. Менә шәхесләр турында хәзер 2 спектакльгыз чыкты, Әлфия апа турында, Тукай турында. Һәм ниндидер шундый яхшы тенденция барлыкка килде, һәм инде сезнең тандем мондай спектакльләрне бик шәп ясый бит дигән фикергә дә халык килде, чөнки билетларны алырлык түгел әлеге спектакльгә. Андый шәхесләр турында менә Тукайны да бөтенебез беләбез кебек. Әлфия апа турында да бик күп сөйлиләр, чөнки бу инде безнең легендаларыбыз, алар турында китапларда, ниндидер фильмнар, сюжетларда бик күп. Ләкин спектакльдә ул барыбер ничектер башкача ачыла һәм ниндидер бер юл белән генә алып барсагыз да, мәсәлән, хатлар, истәлекләр буенча күпме ул безгә яңа мәгълүмат бирә һәм яңадан гашыйк булырга аларга мөмкинлек бирә. Шәхесләр турында эшләгәндә, иң беренче ул шәхескә язучы кеше, иҗат кешесе үзе гашыйк булырга тиеш. Без аны үзебез аша үткәрәбез. Үзебезнең мәхәббәтебез аша ул бәлки шуңа күрә яраттырадыр. Кеше язмышы ул бит шуның кадәр теге озын, киң кырларның кайсы ягыннан тотынсаң да, шуңа күрә бәлки ул кабатланмыйдыр. Һәм икенче яктан моның бик хәтәр дә әлеге темага алынырга. Менә нинди булырга тиеш Тукай, без аны кичкенәдән өйрәнеп үсәбез. Һәм аны ничектер башка ягыннан күрсәтү әйе бик кызыклы, ләкин моны бик тискәре кабул иткән кешеләр дә күп. Бәлки әйе, ләкин сәнгать ул, шин сәнгать ул барыбер каршылыклар тудырырга тиеш, каршы фикерләр тудырырга тиеш, бер төрле генә фикер булса, ул дөрес тә булмас иде. Менә без аны шулай итеп күрәбез, шулай итеп тәкъдим иттек. Без бит безнең фикер белән башка кешенең фикере тулысынча 100% тәңгәл килмәскә мөмкин, ул килергә тиеш тә түгел. Һәм аннары аны теге нәрсә әйтерләр, бәлки бу ягы ошамас дип уйлап эшләсәң, анда инде ул җимерелә ул аннары. Барыбер үзеңнең сайлаган юлыңа иҗат иткәндә тугры булырга кирәк. Һәм Әлфия апа турындагы спектакльдә да бит андый фикерләр булды. Мәсәлән, Илһам Шакиров образы буенча һәм теге җыелма филармония театры. Һәркемнең күз аллавы, менә никадәр кеше белән сөйләштек без. Төрле очрашулар ясадык. Әлфия апаны белгән кешеләрне, Илһам абыйны белгән кешеләр белән дә һәрберсе Әлфия апаны да, Илһам абыйны үзенчә хәтерли.
һәркемгә ул төрлечә ачылган. Тәнкыйть ул бер вакытта да театрда проблема булмады ул. Киресенчә, театрда тирәстәге антиреклама тоже реклама дигән әйбер бар бит инде. Сөйлиләр икән, димәк, кемгәдер ул килеп карарга ни була? Сәбәп була. Бөтенләй сөйләмәселәр. Әйткән бит Илһам Шакиров, сөйләсеннәр. Сез сөйләгәннән курыкмагыз, сез сөйләмәгәннән куркыгыз. Килер бер көн искә алучылар булмас дигән. Менә шуның кебек теге искә алучы булмаса начар. Ләкин теге ниндидер тискәре фикерләр бар икән. Димәк, кешенең үз фикере бар. Бу шулай ук яхшы булсын, андыйлар да булсын. Гел мактап торсалар, ул шулай гайбәт түгел. Безнең 3нче ноктабыз Татар конгрессы. Безне монда әле бер кешенең дә алып килгәне юк. Сезнең белән беренче тапкыр Татар килдек. дөньясы белән бәйле шундый матур үзәк Татар конгрессы. 1992 елның июнендә татар халкының беренче кырылтайы җыелды. Әлеге җыенда бөтен дөнья татар конгрессын, аның башкарма комитетын оештыру турында карар кабул ителде. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты Татарстан Республикасы һәм татар милләтенең абруен күтәрә. Милләтара һәм динара мөнәсәбәтләрне тотрыкландыру эшенә зур өлеш кертә. Конгресс бинасы Казанның нәкъ үзәгендә Ирек мәйданы һәм Ленин һәйкәле янында Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры каршында урнашкан. Бина 19 гасырның беренче өлешендә төзелгән дип фаразлана. Проектның авторы губерна архитекторы Питонти санала. Бу ике катлы почмаклы йорт симметриялы урам фасадлары квадратка якын формада диярлек. Нишин Татар конгрессы дип сорарсың дим. Менә минем өчен нәкъ менә сценарист буларак юлымны башлаган урын ул Татар конгрессы. Чөнки менә иң беренче мин сценарийларны Татар кызы бәйгеләренә яздым, уйнагыз гармуннар кичәләре, сабан туйлар. Һәм шуннан теге бер артлы китте. Мин шаярып кына Данисның үзенә дә әйткәнем, Данис, син миннән сценарист ясадың дип. Чөнки кайдадыр барып башларга кирәк бит инде. Кайдадыр башлана һәм син үзең сынап карарга кирәк. Беренче сынауны үтәргә кирәк. Һәм менә Татар конгрессына менә беренче сынауны үтү урыны булды дисәм, ялгыш булмас. Университет елларыннан бирле Данис бик якын дустым, аның Гөлнара хатыны, без бөтенләй бергә яшәдек, бер бүлмәдә тордык. Һәм шуннан бирле алар минем бик якын дусларым. Шуның белән дә Татар конгрессы миңа аеруча да якын. Һәм аның урыны да шундый рәхәт урын, урыны да балет театры һәйкәле, без Тукай һәйкәле янында институт елларыннан бирле 26 апрель шу Тукай һәйкәле янында үткәрәбез. Бу бик матур урын, Казанның ниндидер менә тагын берничә үзәк бар инде Казанда, барыбер менә Камал театры яны, кемишендер Кольцо, Бауман урамнары тирәсе булса, хәзер набережныйлар һәм башкасы. Һәм инде безнең менә төп үзәк шушында Ленин һәйкәле, Тукай һәйкәле каршында, опера балет театры янында, һәм әлбәттә Татар конгрессы янында. Татар конгрессы ул безнең ниндидер бөтен дөнья татарларын берләштереп торучы үзәк ул. Һәм инде монда сезнең турында шагыйрә буларак сөйләшәсе килә. Әйдә, сөйләшеп карыйк. Сез үзегезне барыбер шагыйрә буларак күбрәк билгелисез. Әлбәттә, чөнки шигърият теге барыбер иҗатта һәркемнең үз урыны бар бит. Инде иҗат белән шигъриятны искән, синең иҗатта үз урының бар. Мин барыбер иҗатка шигърият белән килеп кердем. Кичкенәдән мәктәп елларыннан ук шигырьләр яза башладым, башлангыч класстан ук шигырьләр яза башладым. Мәктәптә укыганда, соңрак инде 9нчы сыйныфларда микән, 8нчы сыйныфларда микән, шуның кадәр шигырь белән бавыктым. Бер утырганда бер дәфтәр шигырь яза ала идем. Аннары инде ул сүз уйнатуга да киткәндер шигырь, ул барбер хис. Шигырь ул менә кинәт иҗат ниндидер менә бу урында синең шундый эмоцияң бар, син утырасың да шул турда язасың. Шигърият ул минем стихия. Мин анда үземне 100% комфортно хис итәм. Менә хәзер теге драматургияга, сценарийлар язуга кирип китү белән шигърияткә азрак вакыт бирәсез дип әйтә алабызмы без? Яисә барыбер шигърияткә бит аңа вакыт бирмисең. Анда менә драматургиядә әйе, син утырырга һәм эшләргә тиеш. Син төне буе утырырга мөмкинсең, иртә беләнгә кадәр утырырга мөмкинсең, тәүлек буе утырырга мөмкинсең. Ул менә утырып эшли торган хезмәт ул. Шигъриятның бит аның вакыты юк. Мин шигырьне светофорда туктап торганда да язырга мөмкин аны. Ул синең әйтер хисең, әйтер эмоцияң бармы, юкмы, ул шул турыда. Шигърият барбыр ул яшьлек турында. Ул яшьлек иҗаты.
тора бара без бит инде яшь вакытта эмоциональрәк, яшь вакытта безнең юктан да елау көчлерәк, юктан да көлү дә көчлерәк. Еллар үткән саен инде бер зирәклек белән карый башлыйсың дөньяга, кайбер әйберләргә тынычрак карый башлыйсың, кайбер әйберләргә аңлабрак карый башлыйсың. Тора бара шигърият ул кими төшә ул. Нәгадәттә кеше китап укыйсым килә әле минем һәм мин китапханәгә барып китап алам дигәндә, ул барыбер прозага өстенлек бирәчәк. Ничектер драматургия сәхнәдә үз чагылышын таба. Ә менә шигырьләр белән менә шагыйрь үз шигырен таныту таләбе барыбер бардыр бит инде ул. Аны кешегә кем ничек куя инде ул таләпне үзенә? Кемдер әйтә, мин үзем шуны. Профессия булып сайлаган кеше барыбер бит инде аны танытырга тиеш. Шигъриятне профессия буларак сайланмый барбыр. Ул шигырь язган кеше яки журналист инде ул, яки филология укытучы ул, инде газет журналда эшләргә мөмкин, башкасында эшләргә мөмкин, типографияларда, башка җирләрдә эшләргә мөмкин. Аның барбыр төп хезмәте бар инде ул. Теге мин шигырь язып кына хәзер андый заман түгел. Шигырь белән генә, китап белән генә үзеңне ашата алмыйсың. Барбыр теге яшәргә кирәк, дөнья кыйммәт. Шигърият теге җырны җиңел ни дип әйтсәләр дә, җырлар аша шигырь авторлары таныла. Шигырьләрне без сәхнәләрдән уку, кичәләр, шигырь кичәләре башкасы. Әлбәттә ул шигърият бүгенге көндә теге замандагы кебек стадионнар җимидер инде бәлки. Ләкин шулай да кешеләр укый. Хәзер менә интернетны бары сүксәк тә, интернет челтәрләрендә, мәсәлән, шул ук радиолар аша, башкасы аша тапшырыла бит инде шигырьләр, аны кешеләр тыңлый дип беләбез. Үзем дә менә бер шигырь укып видео куям икән, ул зур рейтинг җыя. Аның чыннан да карыйлар, кешеләр үз битләренә куялар һәм башкасы. Менә интернет ул бик зур таныту чарасы. Әгәр дә син үзеңнең иҗатың белән бүлешәсең килсә кем беләндер, сүзгә сусау бар, бездә сүзгә сусау бар. Менә хәзер ул сизелә башлады теге. Хәзер ул инде кирәкмидер дип кимеде. Кимәгән иде, ә ул кире кайта. Менә Тукайылда бит инде биттек дип язган бит. Шуның кебек теге без һаман да биттек дип кычкырырга яратабыз инде, ләкин шулай да ихтыяҗ заман ул үзе китереп тудыра. Безгә тарих күрсәтә инде теге индер какшап торган мизгелләрдән индидер яңа сулыш ачылып китә дә, яңадан тагын яңарыш була, яңадан кайту була. Һәм бу нормаль күренеш, ул шулай бара дөнья. Һәм җырлар турында. Әлбәттә теге җыр текстына җиңел иҗат дип карарга гадәтләнгән индидер бер әйбер бар, ләкин җырның сыйфаты сүзләрдән тора. Сүз җырда шуның кадәр ни өчен Илһам Шакировларның, Әлфия Авзалованың җырлары бүгенге көндә дә һәрбер кешегә шуның кадәр якын, алар классикага әйләнгәннәр, чөнки алар 10 кат иләк аша үткәрелгәннәр, шул комиссиялар аша үткәрелгәннәр, башкасы аша, һәм анда сүзгә, шигырьгә бик каты игътибар бирелгән. Аларның җырлары һәм бу шуның белән әйбәттә бүгенге көндә дә без җыр сәнгатен үстерәсебез килә икән. Нәкъ менә чын шагыйрьләр белән чын җырлар тудыру, киләчәккә барып калырдай җырлар тудырырга тырышу. Соңгы чыккан җырлар безнең эстрадада хәзер топ дип саналган җырчылар. Анда мәсәлән бик гади темага һәм аның хәтта теге сүзләр бәйләнеше түгел, ә ниндидер иҗекләр кабатлануы. Сүзне кабатлап тору инде. Әйе. Чөнки ул башка кирип кала һәм бу теге начар да түгел, яхшы да түгел, ләкин заман таләбе шундый, шулай хәзер кирәк дип әйтәләр. Ләкин тамашачыны да, тыңлаучыны да син нәрсә сатасың, шуны сатып алалар бит инде. Без үзебез тәрбиялибез икән, ниндер баланс бар булырга тиеш. Эш сүзлек теге мин син яратам дип кенә кычкырып тору, теге җыр түгел бит инде. Гомумән, ничектер җыр сәнгатенә җитдирәк карарга кирәктер кебек. Юкка гына әйтмиләр бит инде, татар кайгыда да, шатлыкта да, сагышында да, сөенечендә дә җыр суза дип инде. Әлбәттә, махсус язган, заказ белән язган вакытлар да бар, төрлесе бар инде арада. Беләсезме, кайсы җыр иң уңышлысы? Заказга язылмаган. Махсус заказга түгел, алдан шигырь итеп язылган, шигырьгә язылган җыр тыштыра. Менә чын хис белән язылган берәр шигыремне анда, ничәнче елдагы шигыремне тартып чыгарам да, менә шул темага җыр кирәк. Менә минем шундый әзер шигырем бар, язып кара әле дигәндә, ул гадәттә бик отышлы килеп чыга. Чөнки
анда ниндидер сюжет бар, анда драматизм бар, анда хис бар, шын хис бар, һәм ул эмоция белән язылган. Менә миңа әле хәзер миңа менә милләт турында шигырь язарга кирәк әле дип утырып язылган җыр түгел ул, чөнки шуңа күрә менә андыйлар тыштырак килеп чыга. Һәм инде соңгы соравыбыз безнең тормыш девизыгыз. Ниндидер принцибыгыз, сезгә яшәргә ярдәм итүче принцибыгыз? Артка борылып карамаска. Бар тик алга барырга, чөнки артка борылып карап актарына башласаң, алга юлың ябыла. Тырышам һич югында. Нәрсәгә принцип итеп алам, чөнки мин артка борылып карарга теге яратам кебек. Һәрбер кеше казынырга ярата бит. Һәм артка борылмыйча алга барырга кирәк. Шәп фикер. Һәм шуның белән безнең интервьюбыз тәмам. Һәм инде ахырда безнең шундый традициябыз бар. Без тамашачыларыбыз өчен кунагыбыздан бүләк калдырабыз. Бүген без нәрсә качырабыз? Әлбәттә, театрга билет качырабыз. 2 кешелек, 2 урынга. Камал театрының тарихи бинасына әле килеп калу мөмкинлеге бар. Безнең яңа бинада спектакльләр инде башланды, ләкин шулай да әле без иске бинада да уйныйбыз. Менә бу матур тартма эчендә 5 июньгә Иләнәм спектакленә, Илгиз Зәйниевның үзе язып, үзе куйган спектакленә 2 кешелек чакыру билеты яшерелгән. Мин уйлаган идем, сез үзегез язган спектакльгә Мин бирәсез. язган спектакльләргә билетлар юк шул. Алар сатылып бетә. Мин үзем язган алырга теләгән, чыннан да билетлар юк. Шуңа күрә иремне әҗәткә керергә туры килде. Һәм инде без әлеге бүләкне Татар конгрессының бинасында калдырабыз. Сез кирип, анда охранадан ресепшнда сорарга тиеш булачаксыз, чөнки бүләкне нәкъ эзләгән кеше, ялгыш үтеп китүче генә кеше түгел, эзләгән кеше тапсын дип телибез без. Шулай булсын. Шуңа күрә кирип сорагыз, оялмагыз, без барысын да әйтеп Без сезне калдырачакбыз. көтәбез театрда. Әйе, мин таптым бу бүләкне дип язып җибәрегез безгә.